Ertana шақыра. Bu aydan Bulgar Radyosu'nun baş müharriri, prodüseri İlfar Karimov'nu biz qonaqqa chaqirdik. İlfar, isenmi? Nihayet İlfar o'zi keldi bizga bugun qonaqqa. Yangi hitlar deb ataladi konsert. Lekin men senga bir so'rov berib qarayman hali seni o'ng'aysqalla qoldira turgan. Yangi hitlar deb ataysizda, bu konsertlarga biz kelamiz. Onda yangi hitlar tugul, biz endi bilgan repertuar yang'irayanda ko'p vaqtda. Nishin yangi hitlar deb ataysiz olasiz? Гомумән менә бу концертны уйлаганда без дөрестән дә яңа хитлар дип уйладык. Хитларның яңалыгы нәрсәдә чагыласың? Мәсәлән, шушы ел дәвамында 2022 ел дәвамында яздырылган яңа җырлар Булгар радиосында яңгыраган җырлар. Кемдер әле бәлки аларны ишетмәгәндер, кемдер әле беренче тапкыр шушы концертта гына ишетер, ләкин менә шушы концерттагы җырларның 90% мин яңа дип әйтә алам, чөнки без инде һәрбер җырчы белән репертуарны сайладык. Кемнәрдер әле гомумән кичә генә яздырылган җырларын тәкъдим итәчәк, менә әзерләнә әле безнең җыр, яздырабыз махсус шушы концертка дип инде. Кемнеңдер әле менә шушы ayda gına çıkan hitlari халык яратып өлгергән җырлар яңгырayacak. Әлбәттә, алар арасында җырчылар арасында өлкәнрәк буын вәкилләре дә бар. Әйтик, шул ук Расим Низамов, Фрауил Галиев, бәлки менә алар тарафыннан инде халыкка яхшы таныш булган хитларны да яңгыратып алу кирәк булыр. Аңладым мен монда, Эльфар, ни өчен яңа хитлар? Чөнки без ел буе тыңлагач, безгә инде бу җырлар күптәнге җыр кебек тоела башлый. Безнең шуңа күрә без яңгыратып торабыз. Булай вакыт аралыгында ул İlfar, менә монда реперт йолдызлар составы ничек сайланды? Безгә менә биргә киләләр йолдызлар, кунаклар. Арасында бик танылганнары һәм танылмаганнары да бар. Сезнең максат яңа йолдызлар үстерү, шулай ук. Biz indi менә ел дәвамында Булгар радиосы концертлары оештырып килә. Безнең инде традицион концерт булды 30 августта. Анда инде без шулай ук Булгар радиосы белән хезмәттәшлек иткән җырчыларны чакырдык. Шулай ук инде яшьләрне дә кулашлыйсы килә бит. Аларга да теге радиодан җырлау мөмкинлеге генә түгел, тамашачылар белән күзгә-күз карашып, очрашу, аралашу мөмкинлеге бирәсе килә. Шуңа күрә инде менә октябрьдә узачак концертка без күбрәк яшьләрне җәлеп итәргә булдык. Яңа хитлар булгач, яңа җырчыларны, яңа җырларны күрсәтәсе килә. Яңа йөзләрне, чөнки алар безнең радиодан яңгырап торалар ул җырлар, тамашачы әле аларны күреп белмәскә дә мөмкин. Бу инде җырлар белән генә түгел, менә шушы җырларны башкаручылар белән дә бер таныштыру булсын инде тыңлаучыларга. Үзләренә бәлки яңа җырчылар, яңа тавышлар, ачырлар, кызык бит яңа кешеләрне күрү, яңа җырларны тыңлау. Ике яклы элемтә тамашачы белән ничек бара сезнең? Әлбәттә, радио бит ул интерактив организм, әйме? Ул һәр вакытта да тамашачылар фикерен җыя. Концертны оештырганда сез шушы фикерне исәпкә аласызмы? Әлбәттә, һәрбер концерт инде ул ниндидер бер аудитория өчен әзерләнә. Мәсәлән, безнең үткәннәр сагындыра дигән концерт бар, бирегә инде күбрәк өлкәнрәк яшьтәге кешеләр килә, чөнки әлеге концертта 70-нче, 80-нче, 90-нчы елларда популяр булган җырлар яңгырый. Без үзебез тыңлап үскән теге әти-әниләр өстәл артында җырлап утырган. Ул җырларны бит инде радиодан гел ишетеп торып булмый, ә менә шушы концертка килеп, тыңлаучылар, тамашачылар инде яшьлек җырларын тыңлап, бергә кушылып җырлап, рәхәтләнеп ниндидер бер күңел җылысы алып китәләр. Менә шушы яңа хитлар концерты бу инде күбрәк бәлки яшьрәк аудитория өчен әзерләнәдер. Әлбәттә, без теге шикләр куймыйбыз, өлкәннәр килмәсен, яшьләр генә килсен дип. Өлкәннәр арасында да яңа җырлар белән, эстрада белән кызыксынып баручылар бик күп. Шуңа күрә менә концертларны төрле итәсе килә. Бер генә яшь вәкилләр өчен түгел, яшьләр өчен дә, өлкәннәр өчен дә, орта яшьтәгеләр өчен дә без инде төрле аудиторияны капшап карыйбыз. Менә кайсы концерт отышлырак булыр икән. Бик дөрес алым. Һәм менә ничек дип күзәтәсез, соңгы вакытта тыңлаучының зәвыгы үзгәрәме? Әлбәттә, менә ул еш бирәләр инде татар эстрадасын чүп басты, аны ничек чистартырга дип шулай бит. Мен инде һәрбер күренеш ул барлыкка килгән икән, ул булырга тиеш дип уйлыйм мин. Мәсәлән, һәрбер җырның үз тыңлаучысы бар, һәрбер шагыйрьнең үз укучысы бар дигәндәй, кирәкмәгәннәре ул чүпләр аның әкренләп барып төшеп кала. Менә инде хәзер татар эстрадасы шактый зур үсеш алды. Чагыштырмача инде теге башлангыч еллар белән чагыштырып караганда, 90-нчы еллар белән чагыштырганда, бүгенге көндә тыңлаучыга, тамашачыга сайлау мөмкинлеге бар. Ул тели икән сыйфатлы җырны үзе сайлап, интернет челтәрендә ул тыңлый ала, ишетә ала, һәм инде шул рәвешле җырчыларның да һәм тамашачыларның да зауыгы бераз үсте. Җырчылар җырны яздырганда зауыкларга итеп эшләргә тырышалар, шигырьгә игътибар итәләр, көйгә игътибар итәләр, аранжировкага игътибар итәләр. Теге элек бит инде мәсәлән Япон тактасы дип сөйлиләр, шулай бит 2090 еллар башында. Хәзер инде аранжировканы эшләгәндә дә тере инструментлар яздырып, сыйфатлы яңгыраш булсын дип тырышалар җырчылар да, һәм тамашачы да моны сизә, дәрәҗә үскән саен аларга тагы да сыйфатлы
кыймматлырак продукт кирәк. Менә шул рәвешле инде татар эстрадасы үзен-үзе чистартадыр дип Әле уйлыйм. бер-берсенә бит әле ул конкуренция буларак, шулай ук йогынты ясый. Күрә, кемнеңдер яхшы ясаганын. Ә минем уздырасы килә башлый. Илфар, әлбәттә, менә концертлар вакытында сәхнә артында, бәлки сәхнәдә кызыклы, хәлләрсез дә булмый торгандыр, шуңа күрә искә төшерергә әле берәр шундый вакыйганы. Андый хәлләр бик күп инде ул. Әйдә без булай эшлибез, Илфар. Менә син хәзер шушы хәлләрнең берсен сөйлисең безнең экранга, ә без әлеге сюжетны күрсәтәбез үзебезнең социаль челтәрләрдә. Шуңа күрә нинди кызык хәл булганын күрер өчен үзегез безнең QR-код буенча социаль челтәрләребезгә һәм карап бетерегез. Ә без, Илфар, синең белән шушында саубуллашырбыз. Бездә кунакта Болгар радиосы продюсеры Илфар. Баш мөхәррире Илфар Кәримов булды. Татар сүзе 3нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенә гаризалар кабул итү дәвам итә. Премиаль фонд шактый саллы 1 миллион сум. Чыгышлар проза һәм шигърият номинацияләрендә бәяләнәчәк, яшь чикләү гомумән юк. Гаризалар 31 октябрьгә кадәр кабул ителә. Димәк, сез дә әлегә катнашырга өлгерәсез дигәнсез. Шуңа күрә үзегезнең төшерелгән видеоларыгызны һәм анкетаны ТНВ татар сүзе @mail.ru почтасына җибәрегез. Тулырак мәгълүмат tnv.ru сайтында. Гаризалар килә торган арада